Менәле погода тыныч вакытта и то килә. Ну, жел сыксайны вообще килә. Шулар хәл юк. Мансур әфәнде тавык тиресе исенә инде ялешкән дә кебек Травкин авылында яши ул көннәр салкын торса да ис бетми икән. Ну, неприятный, конечно, тавык булган исе бит әле бер күчкә яләрдә күпне ис чыга. Аны ташы бөтен дөньяга тарала исе. Тавык тиресен Травкин авылы янындагы басукырларга ташлыйлар. Халык әйтүенчә янәшәдәге кышчылык фабрикасыннан китерәләр. Менә ул тавык тиресе ташланган урыннарның берсе юлдан читтә, агачлар артында. Дөрес, инде әлеге тавык тиресен хәзер җир белән эшкәрткәннәр, бөтен басуга таратканнар, ләкин исе кызганыч аны камералар аша җиткерү мөмкин түгел. Бәлки бәхеткәдер дә. Бу Травкинда яшәүчеләр төшергән видеолар, монда тавык тиресе өелеп тора, җир катыргач та техника тиресне эшкәртмичә генә ташлап калдыра. Мерзлый грунт не запахивают, а просто разбрасывают по полям птичий помет. Запах ужасный, это уже продолжается несколько месяцев. Бу сасы ис инде берничә ай дәвам итә, августтан бирле иснең беткәне юк. Уже давно известно, кто это сюда привозит, складирует. Тавык тиресен кем ташлаганы билгеле, ул кышчылык фабрикасы. Нәрсә әйтәләм? Монда сугыш буенча инвалидлар, балалар яши. Алар өчен начар ис. Без бирдә яшәүчеләр буларак дәүләт органнарына мөрәҗәгать иттек. Отпискалар гына килде. Күршедә чыннан да йомырка җитештерүче кышчылык фабрикасы, ул Габиш авылында урнашкан Травкинадан 10 чакрым ераклыкта. Тиресне алар чыгарамы? Җавап эзләп шунда юл тоттык, ләкин монда эшкә уздырмадылар, телефоннан да элемтәгә чыгып булмады. Нәтиҗәдә сорауларны электрон рәвештә хат аша юлладык. Әлегә җавап көтәбез. Травкина җирлегендә ташланган тавык тиресен инде берничә тапкыр Россельхознадзор тикшергән, ләкин бернинди дә закон бозу тапмаган. Безгә мөрәҗәгать килә, биологик отходлар бар дип. Юк анда менә булырга может кай вакытта бик сирәк кенә тавык җыны. Ул тавык җыны ул биологик отход түгел. Бергә пробалар алган алабыз, аның үзебезнең лабораториягә китереп тапшыргач, әле менә быелгы елны бер мәртәбәдә ул күрсәтмәде. Сасы искә килгәндә бу мәсьәлә белән экология министрлыгына мөрәҗәгать итәргә куштылар, ләкин министрлыкта бу эш белән шөгыльләнмибез дип җавап бирделәр. Лаиш районыннан Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.